Рәсәйдә күпселек балалар тулы булмаган гаиләләрдә тәрбияләнә. Гаилә кыйммәтләренә игътибар юнәлтү максатында Рәсәйдә атайлар советы оештырылды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшырыгыз, студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе калаһы атайлар советы итәкчесе Сантимер Баязитов. Сантимер Викторович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, был җәмәгать оешмаһының бурыстары һәм максаты менән таныштырып үтәгез, касан оештырылды һәм төп максатыгыз нимәлә? Бұл оешма 5 ел элек, әлбәттә, менә бұл оешманы оештыру өчен безнең Өфе калаһының әсәйләр коры иң беренче шундай башлангыч менән сыкты. Безнең Өфе калаһында атайларның да шундай оешмаһы булырга тиеш дигән башлангыч менән һәм бер инде бұл дәррәү бұл инициативаны күтәреп алдык һәм бұл оешманы оештырып бирдек. Һәм бұл оешма 5 ел дәврендә эшләп килә һәм иң беренчеләрдән булып дип әйтәйек инде без. Шулай ук Рәсәйдә менә ошо вакытта менә бұл Рәсәй кимәлдә бұл оешмалар барлыкка килә башлагайны һәм безнең Өфе калаһындагы менә ошо башлангычты шулай ук Рәсәй кимәлендә ишетеп, күреп, безнең менән якындан танышып һәм сын мәгънәһендә безнең менән хезмәттәшлек булдырылды. Инде Рәсәйдәге эшләп килгән бұл оешма ул безнең Рәсәй президенты эргәһендәге балалар хукуктарын яклау етәкчесе Анна Юрий Кузенцова эргәһендә эшләп килгән атайлар советы эшләп килә, уның етәкчесе Кочинов Андрей Юрий улы. Менә ошо хезмәттәшлектә без инде хәзер 5 ел тирәһе эш алып барабыз. Һез бына әйттегез, тәүдә бұл әсәйләр тарафынан тәкъдим ителгәне, хатын-кызлар тарафынан тәкъдим ителгәне дип, димәк, гаиләлә атай абруен хаклау, гаилә абруен хаклау һәм балаларга тәрбия бирү җәһәтеннән атайларның һүзен, атайларның абруен ныгыту максатында төзелгәндер тәфсиратта. Әлбәттә. Чөнки сын мәгънәһендә хәзерге заманда атайларның атай буларак ролен, аның мәртәбәһен арттыру, шул ук уның тәрбияви көсен арттыру, шул ук ул бит инде бер әсәйләрнең генә кулында түгел, атайларның да кулында бергәләшеп, гаилә буларак ошо киләсәк буынды тәрбияләү максаттары куелган. Һәм яуаплылыкта. Һәм яуаплылык. Шуны әйтергә кирәк, бүген атайлар ул бер 30-40 ел элекке атайлардан аерыла. Шулай бит. Бүген ниндәй ул атай абруе? Ул бына шундай демократмы? Ниндәй ул гомумән? Әлбәттә, заманына күрә, сын мәгънәһендә 40 ел элек булган атай менән әлеге хәзерге атай әлбәттә аерыла. Чөнки хәзер инде шул күрдегез күреп торасыз, сезгә мәгълүм булуынча техник яктан бик башка шундай юнәлешләрдән шундай заманча булуы һәм башка, мәсәлән, баланы тәрбияләгән осырдагы әлеге вакытта ниндәйдер теге балага әйтәйек инде удаллык бирү һәм башка шундый әйберләр бар. Әмма ләкин шул вакытта атайның көсе ул гаиләлә иң беренче минем әйтеп китүемчә ул инде тәрбияви көс булырга тиеш. Шул ук үтеп килгән буынга дөрес тәрбия биреп, дөрес белем биреп, уларны киләсәккә үзләренең тормышында дөрес юнәлеш бирү. Һәм абруй дигәндән абруйга гына кагылып калу ул дөрес булмастыр. Ул мөгаен сәламәтлек темаһында күтәрергә тиешбездер. Чөнки сәламәт тормыш ул сәламәт гаилә дигәндә аңлата. Шулай бит. Ни тиклем сәламәтлеккә игътибар бирәһегез? Менә бұл юсыктан әйтеп китернем, безнең Өфе калаһында 7 район бар бит инде. Ошо һәрбер 7 районда ошо атайлар советы эшләп килә. Һәрбер ошо оешмала ундан артык атайлар бүген агза булып тора һәм улар инде үзләренең ошо эшләрендә иң беренче без инде башлангыч менә ошо 17-18 елларда әйтеп китәм. Монда инде ошо сәламәтлеккә кагылышлы шәмбе һәм якшәмбе көндәрендә үзләренең балалары укыган мәктәпләрдә төрле спорт саралары узгару, гаилә менән бергә, балалар менән бергә, ошо башка үзләренең классташлары менән бергә, әлбәттә, ошо зур сараларда узгару булды. Һәм әлеге вакытта бұл эш дәвам итә. Һәм мин әйтеп китернем, монда инде ошо бердәмлектә көч дип әйтәбез. Әгәр дә ошо һәр атай ошо юнәлештә зур игътибар биреп, балаларның сәламәтлегенә
зур игътибар һәм көс сала икән, димәк, безнең киләсәк буын ул һаулык ягынан да һәм акыл ягынан да көчле булачак. Шунһан да әйтергә кирәк, психологтар фикеренсә, бүген ата-әсәйләрнең абруе какшай төште, чөнки балалар өчен, айрылса үсмерләр өчен блогерларның фикере абруйлырак хымак. Бына был шарттарда нисек гаилә кыйммәтләрен хакларга, атай-әсәй абруен хакларга. Был нәүбәттә мин әйтеп китернем, әлбәттә, шул ук бая атайның көсе дип әйттем бит инде. Шул ук контрольдә торырга тиеш атай кеше, шул ук әсәй кешеләр. Чөнки әлбәттә заманына күрә техниканың көсе нык әһәмияткә ия. Бүтән балаларны тыйып булмай шулай бит телефондан. Тыйып булмаган хәлдә лә ул шул вакытта бала ниндәйрәк юнәлештә шул телефон аша куллана, нимә карай, нимә өйрәнә. Шунысы мотлак рәвештә контроль дигән нәмә булырга тиеш. Шунһыз ул әлбәттә ул заманына күрә техника менән файдалана белгән хәлдә лә, дөрес файдалана белгәндә лә, ул тәрбия яктан әгәр дә һинең акылыңды, белемеңне артабан арттыру ягынан күргәндә лә шул техниканы, әмма ләкин атайның контроле балага карата булырга тиеш. Һәм был артабан баланың үзенә карата ниндидер контрольн тәрбияләүгә лә китерергә ихтимал шулай бит инде. Һәм бүген яшь кына атайларны үз бурысына җавапсыз карауда гаепләйләр. Бында хаклык та бар. Әмма шул вакытта җаваплы, үз бурысына җаваплы караган атайлар да бар. Мисалларга алып китерергә кирәкме? Һәр авылда тиерлек яңгыды бала тәрбияләгән атайлар бар. Бына уларга нисек ярдәм итәргә янагыз? Гомумән улар үзләре ярдәм һорап мөрәҗәгать итәме? Әлбәттә, ундай осрактар бар. Шулай ярдәм һорау осрактары менә бул Юсупта әйткәндә инде сын мәгънәһендә мин уйлайм, шул дәүләт кимәлендә менә шундай аталарга карата дәүләт ярдәме булырга тиештер дип. Чөнки анда осрактар бит инде үдегез күреп торагыз бар. Һәм шул вакытта, мәсәлән, менә без былтыр Ямагат палатаһы, безнең Башкортстан Ямагат палатаһы инициативаһы менән беренче тапкыр Башкортстанда шундай зур атайларга карата баһалау әйтәйек, награда булдырылды. Ул инде атай абруй дип аталган. Һәм менә ошо бер инде комиссия ултырышында 100дән ашу атайларның ошо бүгенге ошо конкурста катнашу, аларның бүтән әйтәйек документациясын карап, менә ошо караган вакытта бер инде күптәр күрергә туры килде. Сын мәгънәһендә яңгыз балалар тәрбияләгән һәм бүгенге ошо авыр тормышта калган атайлар һәм сын мәгънәһендә үзләренә көч табып, атай буларак ошо балаларына дөрес тәрбия һәм белем бирү ягынан менә шундай юнәлештәрне без карап, әлбәттә, ана шул әйтәйек награданы бирү өчен без инде шул атайларны һайлап алдык. Монда инде әйтеп китерергә кирәк, ошо авыр тормышта калган атайларда һәм шулай ук, мәсәлән, бүгенге көндә шундай абруйлы атайлар үзләренең улдарын үстереп һәм ошо улларның юлларын дәвам иттерүче атайларда һәм төрле һөнәр ияләренә ия булган атайларда бөтәһелә ошо конкурста катнашып, лайыклы наградалар алдылар. Әмма ләкин мин әйткем килә инде, менә шундай авыр тормышта калган атайларга дәүләт ярдәме кирәк дип. Безнең оешмалар уларга ярдәм итәргә тырыша, башка менә шундай дәүләт органнарына мөрәҗәгать итеп, уларга ярдәм юлын без эзләйбез. Һәм шулай ук тагы бер мәсьәлә күтәрелә. Яңгыды бала тәрбияләгән яки күп балалы атайларга ла шул ук әсәйләргә булган льготаларны юллау буенча мәсьәлә күтәрелә шулай бит. Бу мәсьәлә әлеге вакытта нисек тикшерелә, нинди фикерләр тыңланыла? Федераль кимәлдә күтәрелә, әлбәттә. Менә мин үзем берничә тапкыр ошо Мәскәүдә узган ошо зур йыйында катнашырга туры килде. Монда инде менә ошо әйтеп китүемсә, балалар хукуктарын яклау Россия президенты эргәһендәге оешма эргәһендәге эшләп килгән атайлар советы йылышында бик зур шундай абруйлы улар Россиядә бик шундай абруйлы безнең әйтәйек инде безнең Россия халкына бик зур ярдәм иткән кешеләребез ошо нидә тора, агза булып тора. Бында инде Россия һәм Советтар Союзы геройлары
һәм шулай ук әйтәйек, төрле генералдар, чиновниктар, дәүләт думаһы депутаттары һәм шулай ук бүгенге көндә әйтәйек, безнең Рәсәйдәге бик абруй казанган атай буларак, мәсәлән, шулай ук инвалид атайлар һәм башкалар шунда агза булып тора. Димәк, бу мәсьәлә игътибарһыз калдырылмас. Игътибарһыз калдырылмай, һәрбер йылышта моны мәсьәләләр күтәрелә. Улар бит инде ошо якындан ошо мәсьәләләр белән тәкъдимнәр белән таныша һәм үзләренең киләсәк ошо юнәлештәрдә ярдәм итү кулын һуҙырға әҙерҙәр. 20 елда яңыртылған конституция өсөн тауыш бирде ил халкы һәм унда гаилә ҡиммәттәренә айырым пункттар ҡаралған ине. Был әлбиттә актуаль мәсьәләләрҙең береһе заман өсөн, сөнки традицион гаилә ҡиммәттәренә хәүеф янай тибеҙ. Нисек һаҡларға һәм әгәр дә был ҡиммәттәрҙе юғалтабыҙ икән, ул беҙгә ни менән янай? 15 майда, мәсәлән, халыкара гаилә көнөндә бер инде хәҙер сара әҙерләйбеҙ. Һәм бына ошо сарала әйтәйек, гаиләнең роле, гаиләнең ныҡлығы тураһында шундай эш алып барыласаҡ, һәм мин уйлайым инде, менә был юҫыҡтан беҙ инде ныҡлы гаилә булһын өсөн, уларға ҡайһы ваҡытта әгәр дә ярҙам ҡулы һуҙырға кәрәк икән, унда ла ярҙам итергә кәрәк. Һәм шул ваҡытта беҙ балаларҙы тәрбиәләүҙә ҙур үҙебеҙгә маҡсаттар ҡуябыҙ икән. Тимәк, атайҙың да, әсәйҙең дә ғаиләләге роле ул бик көслө һәм мөһим булырға тейеш дип уйлайбыҙ. Һәм бына был рольнең мөһимлеген үҙегеҙ әйткәнсә, үткән йыл республикала тапшырылған атай абруйы медалы ла раҫлап торҙо шулай бит. Моғайын, был медаль артабан да тапшырылыр, был премия лауреаттары республикала артыр тип ышанабыҙ. Рәсәй региондары араһында беҙҙә Башҡортостанда беренселәрҙән булып эшләнде ул. Һәм был турала Мәскәү ишетте, күрҙе. Беҙ инде улар өсөн шундай ҙур ни булды, беҙҙең өсөн матур башланғыс. Һәм уны Рәсәй кимәлендә, Башҡортостанда шундай юғары награда булдырылды. Һәм атайҙарҙың шундай аларҙың эшен баһалап, шундай наградалар бирелеүе, ул ҙур башланғыс дигән, шундай беҙгә ни булды, һығымта яһалды инде. Шулай булғас, эш дауам итер тип ышанғы килә. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Ысынлап беҙҙең халыҡта аталаның аты оло тиҙәр, тимәк, исеме оло, исем атай исеме артында ул ил исеме лә тора тигәнде аңлата. Тимәк, атай һөйөүен тәрбиә күреп үҫкән бала, ул илен һөйгән бала дип әйтергә мөмкин. Мөмкин. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн Өфө атайҙар советы рәйесе Сантимир Баязитов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.